Суасты дөньясы гаҗәеп матур һәм серле күренеш. Анда меңләгән балыклар йөзә, төрле төстәге су үсемнәре үсә, кораллар, моллюскалар, су хайваннары яши. Диңгез йолдызчыклары, сигез аяклар, медузалар, диңгез ачыгы, ташбака эчендә менә дигән юл. Су астына төшмичән генә бу дөньяны күрәсең киләме? Алайса, әйдә, Салават күпере белән бергә Казан океанариумына рәхим ит.